Николаевка районы Зур Черкли авылында туып үскән. Хөрмәтле милләттәшебез, Чагаева Раиля Рамазан кызы үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны әнисе Халимә, яраткан тормыш иптәше Динар, сөекле балалары Илдар һәм Ләйсән, сеңлесе Юлия тормыш иптәше Раил, балалары Амина һәм Камил, шулай ук барча туганнары да котлыйлар. Кадерле балам, бүген сиңа карап сыкланып яшим. Әле яңа гына дөньяга туган идем сыман. Бүген инде тулы чәчкә булып үзең табын түрендә утырасың. Беләм, әткәң дә бүген синең өчен сөенгән булыр иде. Кызганычка каршы, 2009 елның октябрь айы аны мәңгелеккә бездән тартып алды. Әле ярый балаларым сез бар минем, кайгы сагышларымны басарга. Үз янәшәмдә булып, бер генә дә сагыштан саргаерга бирмисез. 7 ел инде киявем Динар белән сез бик тату, бәхетле гаилә булып яшисез. Мине бәхетле итеп, 2 татлы оныкларымны да бүләк иттегез. Кызы бар кеше бәхетле. Ни дисәң дә кызлар нечкә күңелле, михербанлы булалар. Ата-анасын ташлап калдырмыйлар дигән сүзләрне еш ишетергә туры килә. Апа сеңелле кешене дә бәхетлеләр исәбендә йөртәләр. Менә инде безнең дә шундый олы бәхетебез, Раиләбез бар. Ул чыннан да эчке яктан да тышкы сыйфатлары белән дә бик гүзәл кеше. Гаиләсендә булдыклы хатын да, әни дә ул. Безнең хакта кайгыртып яшәгән олы җанлы якыныбыз да. Ул шатлыкта да, кайгыда да иң беренче булып килеп җитә. Алда да Раббым бәхетен күпсенмәсен иде. Котлы булсын сөеклебез туган көнең. Салкын кышны җиргә тугансың. Салкын кышта тусаң да барыбер җәй кояштай җылы булгансың. Барыбызга күңелең гел шат синең. Киңәш, ярдәм кулы сузасың. Безнең өчен утлар, сулар кичеп җаныңны бирердәй буласың. Гомерләрең синең тыныч узсын. Килмәсенче кайгы, борчулар. Юктыр синең сыман матур кеше, юктыр синдәй гүзәл, сылулар. Котлап туган көнең белән балакаем, изге теләкләрне теләдек. Бу теләккә матур җырларны да бүләк итеп сиңа бәйләдек. Яраткан хатыным, сине кадерлем иң дәртле, бар эшне җимертеп, җиренә җиткереп эшли алган торган чагың килде. Алда сине гомернең олы юлы көтә. Аны кадерлем без икәү. Әлегечә бар авырлыкларны җиңеп чыгып бергә үтик. Безне тыныч, матур тормыш көтсен алда. Бер-беребезне әлегечә яратып, хөрмәт итеп яшик. Синең киң күңелле, ярдәмгә ашыгучан икәнлегеңне һәммәсе дә белә. Әниең өчен син газиз баласы, сеңлең өчен олы терәк булган апа, балаларың өчен газиз әни дә әле. Бар хыялларың омтылып, аларны тормышка ашырырга язсын. Һәр теләгеңә фәрештәләр амин диеп торып, Аллаһ Тәгалә бер үзе аларны кабуллардан кылсын. Без сине яратабыз һәм хөрмәт итәбез. 30 яшенә җитте безнең якын кишебез. 130 яшенә кадәр яшәргә дип телибез. Яратам сөеклемне дип, мин шатланып кабатлыйм. Аның белән кулны кулга тотынышып нык атлыйм. Ышанычлы кешем минем, бик яраткан кешебез. Котлап бәйрәм көнең белән олы бәхет телибез. Бәхетеңә өстәп тагын юллыйбыз нык исәнлек. Картлык көннәреңә кадәр мул булырлык, җитәрлек. Күпме генә теләсәк тә, аз шикелле теләкләр. Безнең кайнар котлау белән җырым булсын бүләкләр. Хөрмәтле Раиля Рамазановна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Бәхетле булып алда да яшәгез. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа, якын дусларың, ява котлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма,
булмаган бит. Үткән елларың барында эзләгән тапкан алтын кулларың сикәлтәсез булмагандыр. Үткән юлларың үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Бүгенгедәй гел елмайсын, нурлы йөзләрең бәхетләр сирпеп карасын. Һәр чак күзләрең туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул